Татар халкының бүтін союзға таралып яшәүе, милләт буларак үзен саклау җәһәтеннән аның хәлен бик нык читенләштерә. Башкортстан күп милләтле республика, ләкин сан ягыннан 3 халык күпчелекне тәшкил итә. Башкортлар, татарлар һәм руслар. Бу халыклар күптән инде бергә яшиләр, бергә икмәк үстерәләр, нефть чыгаралар, завод, фабрикаларда эшлиләр. Мәгәр үзләренең милли ихтияҗларын үтәү ягыннан алар тигез шартларга куелганмы? Бер үк мөмкинлекләрдән дә файдалана алалармы? Туган телне укытуда, китап чыгаруда, театр ачуда башка халыкларга бирелгән мөмкинлек татарларга ни аяныч бирелми. Мондый шикләү кайдан һәм кемнән чыга? Бу 1989 елда Казан утлары журналында басылып чыккан язучыбыз Әмирхан Еники белән әңгәмәдән бер үзек. 35 ел элек үк телебезнең авыр хәле турында, хәвефле киләчәге турында, тигезсезлек, өлешсезлек турында әдибебез борчылып сөйләгән була. Әкренләп югалу куркынычы янаганда, күзебезне йому гафу ителмәслек, сонсызлык булыр иде дип әдибебез әйткән була. Ерак чакрымнарда, тарих шыңгылларында эзләнгәндә, халкыбыз күңелендә әле уелып калган мактанырлык, авыз тутырып сөйләрлек, горур һәм бәйсез булырлык, гыйбрәт алырлык, кола җитмәслек, шатланырлык һәм дә йөрәкләрне пәрә-пәрә ярып сызланырлык мисалларга тап буласың. Бу аклы-каралы архивларда Башкортстанның Бүздәк районы Урзайбаш мәктәбенең берничә буынның гомер кырын иңләгән, олы тәҗрибә туплау тарихы да, ачы сабаклар ала-ала җитлеге учыры да, бар илебез киңлегендә дан шөһрәт казанган дәверләре дә гәүдәләнеш тапкан. Советлар идеологиясенең иң көчле хакимлеге шартларында ни гаҗәп, авыл җирлегендә урнашкан бу уку йорты хәтта бүген кикрикләребезне кукрайттырган заманның иң абруйлы гимназияләре дә ирешә алмаган, безнең балаларга татымаган бу җитмәс дәрәҗәдәге мәктәп була бу. Урзайбаш мәктәбе 3 тапкыр Советлар Союзының иң яхшы мәктәбе статусына һәм дөньяның иң гүзәл мәктәбе исеменә лайык була. Чит илдән килгән Израиль, Эстония, Латвия, Дания иләреннән алар минем әлдә саклана торылгандыр. Мин анда выступлениегә бирделәр. Турып, тегендә выступление анда катнашканнар кул чабалар. Ничәмә еллар дәврендә илгәре битендә колхоз, сельсовет, школа, культура. Bir zaman 2 yıl bütün знамя, переходящее знамя, bütünüsü de bizning Urzay territoriyasında. Nindi radisini bular. Men qabul etildim maktabni mында 600'den artıq o'qishga. 24 yaşda yo'q. Anda работниклар, o'qituvchilar ush ketmali. 40 анда группа продлённого дня, 8 группа. Интернат эшли. Тормышта иренмәгән, үз эшенә, үзен онытырлык дәрәҗәдә бирелеп эшләгән, вакытның кадерен белгән, туктаусыз хәрәкәттә булган кешеләр генә мондый хөрмәтне яулый аладыр. Ошучы Советлар Союзы герое Гомәр Миңнебаев бу мәктәпне тәмамлаган була. Атаклы галимнәребез, фән докторлары Әхмәт Рәхимов, Мөнәввәрә Мәүләтоваларны үстергән бу мәктәпнең исемен телдән төшермичә, аның тарихи үсешен, киләчәген кайгырту 40 елдан артык бу уку йортын җитәкләгән директорның һәм дә аңа терәк булырдай укытучыларның төп бурычларының берсе буладыр. Безнең менә монда укыганда балалар монда мәктәп булмайдыр, ул сәгать төнге 11-гә кадәр эшлидер. Әлләнчә смена балалар килеп, спорт белән секциялар, кружоклар, шуңа күрә балалар арасында тәртип бозган балалар юк иде. Учетта торган балалар юк иде безнең. Безнең авыл бит ул безнең зур авыл Урзай. Монда 2 генә ферма, 2 савым фермасы гына бар. Дуңгызчылык фермасы, сарыкчылык, атлар дигәндәй. Әмма хәзер дә барыбер төздекме авыл? Авыл төзек тоже шушы халык дигәндәй тора инде монда. Мәктәп менә шундыйрак система. Безнең авылга бүлеп бирә торганы даяркаларында, шөгендерүчеләрендә, трактористларында, агрономнарында, инженерларында, директорларында шушы мәктәптә укып
эшләгән кешеләр барсы да. Һәм кешеләр калайды монда, әйме? Эшләргә эш Әйтәм бит, менә шушы система шулай бүлеп бирәдер. Шулай калабыз инде. Теге кластер диләр бит инде, кластерный подход. Мәктәптә укый да, укып чыга да, кайдыр белем ала да, киридән кайта авылына, әйме? Хәзер менә бу система бетте безнең. Хәзер кайдыр китәргә кирәк, кайдадыр укырга кирәк, кайдадыр төпләнергә кирәк. Моннан уже без читләшәбез. Качество өстендә безнең укытучылар бик яхшы эшләделәр. Соңгы елларда даже 60%-ка җитте качество. Золотой медалисыбыз да бар безнең. Серебряный медальгә 5-6 укучы бетте. Ну, иртә киләләр укучыларыбыз. Сәгать 8-гә уже мәктәп шаугыр килеп эшкә тотынадыр. Абитка чаклы дәресләр булса, абиттан соң уже консультациялар, өстәмә эшләр, кичкә чаклы мәктәп шаугыр килеп эшләйдер. Мәгариф алдынгысы, районның өмет чаткысы, республиканың горурлыгы, Урзайбаш мәктәбе хәтта үзгәртеп кору чорына да ныклы адым белән килеп керә. Убырлы карчыктай тегеләе булай халык башын булгатып йөрткән, күңелләргә шымшик салган, өметләргә аяк чалган караңгы, шүкәтсез заманнарда да авылның нигезен какшатып карыйлар. Колхоз-совхозлар төкәнә, халык сирәкләнә, әмма авыл мәктәбенә күпме үрелеп карамасыннар, каратуннарның куллары җитми. 2000 еллар уртасында да әле Урзайбаш мәктәбендә 70-тән артык баланың укуы мәгълүм. Шундый зур мәктәпнең башына кем җитсен? Әмма кеше санының күплеге генә мәктәпне саклап кала алмый. Ыбыр-чыбыр балалары белән гөжләп, гөрләп яшәп яткан бу уку йортының җилегенә кара күләгәне үткәзер өчен башка яктан чыкыр-чакыр казый башлыйлар. 70-нче еллар башында төзелгән чәчәктәй матур, алыптай нык бинаның бер язгы булмаган килеш, тикшермичә, карамыйча, сорамыйча, нитмичә, искергән, таушалган диеп, нахакка гаеп тагып, аның язмышына казык кагыла. 11 еллык мәктәп чагында постановление чыкты районның. Глава района постановление чыгарды, юридический лицоны бетереп, 9 еллык мәктәп калдырырга дип. Нәрсәгә эшләнелә инде? 9 еллык мәктәпкә калгач, юридический лицо сакланмый, а дальше мәктәпне бетерә, просто директор, базовый школаның директоры приказ яза да, и на основании приказа бетә. И андый приказ потом чыкты да. Анандай итләп кенә басып, Уйлап кына карагыз әле, бу саннардан чәчләрең үрә торыр. 2014 елда бер Бүздәк районында гына 25 мәктәп ябылган. Аларның күпчелеге татар авылларындагы татар мәктәпләре иде. Иске Бүздәк, Таллыкүл, Казаклар, Якуб, Ахун, Тугай, Әмир, Кыскаелга, бу кара исемлеккә Урзайбаш мәктәбе дә эләгә. 11 еллыктан 9 еллыкка калып берничә ел эшләгәннән соң Урзайбаш мәктәбен башлангычка гына калдыралар. Өлкәнрәк балаларны 11 чакрым ераклыкта урнашкан Бугады авылына алып барып укыта башлыйлар. Балалар саны шуның кадәрле күп була ки, автобуска һәр көн сайын иртәсен кичен 2 рейс ясарга туры килә. Урзайбашта хәзердә 600-дән артык кеше яши. Мәктәп яшендә 60-ка якын бала бар. Күрше авылларга мондый байлыкның төшләренә дә кергәне юк. Мәктәп урнашкан Бугады авылының үзендә нибары 18 бала гына калган. Әмма ни хикмәт, күп кешеле зур авылдан аз халыклы авыл мәктәбенә балаларны машинага төяп, дыңгышлап тутырып алып барып укыталар. Әкият дияр идең дә үз күзләрең белән күрмәгән булсаң. Башта тараттылар мебельләрен. Биш алып беттеләр. Әният тиергә тиешләр соңалар аңа. Мин шунсы менә мин педагог түгелмен, но мин аңламайым. Ничек безнең мәктәпнең әйберен Урзай халкының достояниесе бит ул. Ничек менә халыктан сорамайча расторанжирить итеп беткәннәр. Менә шуңа мин шаккатам. Беренчедән, икенчедән менә күпме выпускник безнең менә тагын кабатлайм инде. Менә шушында килеп мәктәп елларын искә алырга
Юк инде менә. Уйлашабыз инде. Әрни, конечно, барысыныкы әрни. Бөтен авылныкы әрни. Ул вакытта Зафраной бит инде графит газыш. Бу 9 еллыкны бетергәндә менә ди ничә мәктәп прекрасно консервировать итеп куйгандай районда торады. Менә алып килеп күрсәтергә консервированный мәктәпне. Менә ди прекрасно тора. Менә ди укучылар ди күбәя ди. Аны сразу ачып куябыз ди. Менә бүген ачып буламысың мәктәпне? Ачып булмый бит инде. Әгәр дә иренмәй йөреп чыксагыз, шушы оптимизация ясаган мәктәпләрне. Барсы да шундый хәлдә алар. Барсы да. Район мәгариф идарәсеннән алынган рәсми кәгазьләр буенча әле дә Урзайбаш мәктәбе эшчәнлеге вакытлыча гына туктатылган уку йортлары исәбендә. Менә бу кайчандыр балалар тавышына күмелеп яшәгән, ничә буынга аң белем биргән акыл йорты, тәрбия йорты, Советлар Союзы героен үстергән данлыклы Урзайбаш мәктәбе бүген вәхшиләр кулыннан иза чигә. Бүздәк районның әле мәктәпләр исемлегеннән төшмәгән. Бугады мәктәбенең рәсми филиалы булып торган бинаны кем сакларга тиеш? Кем аның хәерле бәла казасыз торышын тәэмин итәргә тиеш? Мондый күз карасыннан читтә булган ташландык аулак җирдә Алла сакласын, әллә нинди хәлләр булып куюы да ихтимал бит. Мәктәпнең язмышын җиңел генә хәл итеп кутылганнарга бу авыр йөкне җилкәләреннән җиңел генә бәреп төшереп булмастыр. Материаль җаваплылык кына түгел, әхлакый җаваплылык дигәннәре дә бар бит әле. Ул ничек менә сакка куелмаган, ничек ниндидер теге саклану чаралары күрелмәгән, ул бит ябылырга тиеш, ул бит әле эшли торган филиал, хәтта 2023 районның списокларында да хәтта бар бит ул мәктәп. Сразу гына сак буенча вакансиянды юк бит инде безне бирмәйләр. Кем аны менә карап торырга тиеш? Әз генә булса да барбер. Ул бит инде вакытлыча туктатылган гына бит аның эшчәнлеге. Шуңа күрә ул консервациядә булырга тиештер инде, әйме? Аварийный состояние булган өчен ябылды. Базар безопасность аны ачтырмады. Шуннан китте инде ул. Анда зур ремонт кирәк булса. Шуның өчен. Аны хәзер түбәсен дә итә калайларын инде ала башлаганнар. Ну, сезнең карамакта булырга тиеш бит инде, әйме? Гомумән сез ул мәктәпнең теге данлыклы елларын хәтерлисезме, юкмы? Зур шәхескә чыкты, Шуннан временно берестан монда күчерделәр дә. Ул вакытта замглавый тиз генә райтлар белән сөйләшәбез, аңлатыгыз. Монда күчереп тордык та, шул ки калада кала инде менә. Кала. Вот. Главалар алыштырып битте инде. Икенче глава килде, өченче глава килде, шул бер балык башы дигәндәй. Кала. Аны инде киридән торгызып, нитеп ремонтлап, аның өчен бит инде бик зур акчалар кирәктер. Менә ул мәктәпне күрәсез ничә елдан бирле безгә елда булабыз сезгә капиталь ремонт була күрәсез. Бүген көндә әйтендә 20-нче гасырда мондый мәктәп тоже күрәсез. Быел бирелмәде бернинди. Бугады авылы мәктәбенең үз хәл икән. Ремонт мазарында күргәннәре юк, уку-укыту нәтиҗәләре дә мактанырлык түгел. Урзайбашның 11 еллык мәктәбе ябылганнан соң Бугады мәктәбенә 11 еллык укытуны оештыру кеше хәленнән килә торган эш булмый. Шулай итеп, тирә-якта Урзайбаш кебек кайчандыр алтын медалистлар әзерләүче тулы гомуми белем бирүче бер уку йорты да калмаган. Быелгы уку елында Бугадының 21 укучысы арасыннан 13 төп дәүләт имтиханын бире алмыйча кала. Ничек диләр әле, кыйга төкермә. Аның әле суын да эчәсе була бит. Бүгенге көндә менә ничә ел 11 юк. Потому что 11 юк. Егыга әзерләсе юк, госэкзамен әзерләсе юк. Шул хәтле рәхәт эшләр менә, шул хәтле рәхәтлектә. Ниясен ул тагда шундый алдынгы мәктәптән балаларны анда җыярга кирәге бар иде. Ну ниясен кирәк булган, шулай итеп алар үзләре укытырлык булмагач, шундый алдынгы мәктәпне битергә. Рәхәтлектә яшәйләрме, белмәйм. Ну ния кирәк булган? Шунысы вопрос. Без тәрбияләргә тиеш патриотлар. Шулай бит инде. Аны кайда тәрбияләп булат? Түлк үзеңнең мәктәбеңдә.
Менә үрнәк авылның кешеләре, алдыңгы кешеләре, кемнәр укыган бу мәктәптә, алар нинди эштә эшләгән, менә шулар үрнәгендә балаларга патриот тәрбия биреп була. Барып кайтып кына түгел. Егетләр белән сөйләшәм, авылда калырыгызмы соң менә сез? Калырыгы авылда, мәктәп юк бит, Лена апа. Китәләр яшьләр, менә бөтен кеше дә бит Уфадан или Казаннан или кайдандыр квартира ала алмый. Менә бүген нәрсә хәл, нәрсә эшләргә була сезнеңчә? Ачарга кирәк мәктәпне. Балаларны монда кайтарырга кирәк. 9-летка итеп, хотя бы укытучылар булмаган. Алар бит самый культурный обществоның шундый кешеләре, укытучылар булмаса, авылда авыл юкка чыга. Вахшига әйләнә, ничек әйтәм, бетә. Безгә укыганда ук әйтәләр бит, мәктәп булмаган авыл, ул перспектива юк, аның үсеше юк. Менә бит сөйләйбез без. Нәрсәләрдер эшләгән булып кыйланып йөрибез, юллар төзибез, кемгә төзибез соң? Беткән авылга. Бетәчәкләрче. Бер очерт мәктәпне надо восстановить. Әле менә бүген җыелганбыз без монда 10-15 кеше дигәндән. Можем бөтен авыл поддерживать, бөтен авылны күтәрергә, бөтен авылны белән җыелырга можем без. Бәймен әйтәм, финанс юк дип әйтеләсез. Финансны да бит табарга була, тирә-якта эшлиләр. Например, Полини Башнефть за дивиденды ремонтирует социальные садиклар, школалар. Не только ремонтируют, а төзүләр. Димен, мин әйтәм, энергичный, грамотный по социальным вопросам письмо язып, андыйлар районнан йөрүче юк. Уфа тирәсенә. Постановление мында ана шул, ана инде булмады инде районда 2 сот, шуннан соң Верховный суд нидә шул постановление главаның юрисдикцияны бетерде дә, и потом китте инде директор. Как хочет, так и крутит. Судлар инде аларның карары нинди булды, судларның? Ну, әйтмәделәр. Әйтмәделәр. Көрәшәчәкбез. Ачылганчы. Эх, апайлар, абыйлар, егетләр, кызлар, шаманы белергә кирәк түгелме? Кемгә ярап, кемнәр өчен бәгырьсез булдык? Халыкның маңгай тиресе түгеп табылган байлыкның шулай тармар ителүен, үз халкы белән бәйләп тоткан киндигенең өзелүен, теленең, гырыфының, иманының шатнап кибүен, аның бөек мирасы аяк астында тузанга, җиргә, чүпкә күмелеп, тибәрелүен, изелүен, тапталуын күреп, имәнеп китәсең. Алтынны юлга ташласаң да, шүрлеккә куйсаң да, утка тотсаң да, ул алтын булып кала. Халкымның әле үзгәләп ташлардай, таптап китәрдәй, басып алырдай, хәтердән юкка чыгарырдай мирасы юк. Аның күкләргә, биеклеккә күтәрердәй алтын мирасы, горурланырлык тарихы бу хаксызлыкка, гаделсезлеккә сөрән сугарга әзер булган, 10 елга сузылган бу тартышуның чиге булачагына әле дә инанып яшәгән батыр йөрәкле халкы бар. Вакытта шатта түгел ябу. Вакытта шатта түгел ябу. Әмма ашы тәҗрибә авазы да дөньяны үзгәртә алмый. Күпме генә сөйләсәң дә, күрсәтсәң дә, шаң суксаң да, тау башыннан тәгәри башлаган ташны туктатып булмас шул. Башкортстанның Мишкә районында урнашкан 2 татар авылында 2 мәктәпнең ябылуы турында да быел күп сөйләнде. Яшьләр түгелде, рәсми хатлар язылды, мөрәҗәгатьләр җибәрелде. 3-нче кызым менә быел 9-нчы класска килә. Иде. Тиеш иде. Менә шуның өчен тырышабыз шул мәктәпне яптырмаска. Әгәр дә бүтән мәктәпләргә укырга китсәләр укучылар, безнең тел югалыйң беренче, гореф гадәт, шуның өчен иң койгырганыбыз шул инде безнең. Балаларны чит мәктәптә укытырга теләгебез юк. Әмма халыкның йөрәк кагуын кем ишетсен, сукыр-чукрак булып калуын хәерлерәктер. Татар бае мәктәбенең язмышы хәл ителде. Район җитәкчелеге үз сүзеннән ваз кичмәячәк дигән яман хәбәрләр дә инде безгә килеп иреште. Әлбәттә, без инде татар теле дип әйтәбез. Безнең мөмкинчелек укытучылар менә тырыша, без нәрсәдер язабыз, әйтәбез. Ләкин барлык татар халкы
урбанизациялау, ул мәсьәләләр бар. Мин инде барыбер Татарстан ягына рәхмәтлемен. Сез шушы игътибарыгыз өчен бу мәсьәләгә әлбәттә ул күтәрелергә тырыш. Ул мәктәпләргә ярдәм итә алмасак та, барыбер ул мәсьәләнең күтәрелүе, ничектер яңадан ул кирәклеге турында, телебезнең кирәклеге миләки кирәкмәгән турында әлбәттә ул күрсәтә. Һәм әйтергә кирәк, Башкортстан ул әле бүгенге көндә барыбер татар дөньясының аерым бер автоном тормышы белән яшәгән төбәк. Бу хәзер табигый процесс буларак карыйм, чөнки бу бары тик Башкортстанга гына кагылышлы түгел, ул күрше безнең төбәкләрдә дә күзәтелә. Әйтик, шул ук Удмуртиядә, Чувашиядә, Марил республикаларының шундый авылларында, кечкенә авылларында балаларның контингент кимүе. Шулай да беләсезме, менә ансы бер мәсьәлә, ул бит физик ул бала югалмый. Ул бала башка мәктәпкә күчә, башка уку йортына. Менә миңа бүгенге көндә кызыграгы, ул башка мәктәпкә күчеп, үзенең туган телен укуны дәвам итә микән? Ата-аналары бу юнәлештә нинди позициядә тора? Закон нигезендә ул ата-аналар гаризаларын язалармы? Ул балаларга мөмкинлекләр булдырыламы? Без бу мәсьәләгә аерым борчуыбызны белдерү өчен һәм ачыклык кертер өчен бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге тарафыннан Башкортстан Республикасы башлыгы Ради Фарич Хабиров исеменә хат юлланды. Һәм инде менә бүгенге көндә без аерым ачыклык кертәбез бу мәсьәләгә. Милли мәктәп ул уку-укыту урыны гына түгел, ул гомумән мәдәни, мәгърифәти үзәк форматында да бүгенге көндә эшләп килә. Ул халкыбызның татар җәмәгатьчелеген туплый торган үзәк мәктәп һәм милли мәктәп булмаган очракта авылның киләчәге юк икәнлеге дә көн кебек ачык. Бу инде алга таба татар авылларының яшәеше белән дә һәм үсеше белән дә бәйле. Безнең позициябыз әлеге милли мәктәпләребезне саклап калу, әлеге җирлекләрдә һәм оптимизациягә бәйле булган балалар саны белән бәйле булган очракта аларның татар җирлекләрендә, татар мәктәбе статусында сакланып калуы һәм инде әлбәттә безнең каһарманнарыбызның исемен йөртүен дәвам итүен сорар идек. Шулай, йөргән сайын күрә барасың, күргән сайын күнә барасың. Сәйдәш моңына уралган, Кандыр күле буенда гомер кичкән татарның тилеп-тилеп, үтеп үзгәләнгән язмышына гына һич тә булмый күнегеп. Кул селтәп, күз йомып калып булыр иде дә, Әмирхан ага әйткәнчә, гафу ителмәслек сансызлык булыр иде бит бу. Мондый шикләү кайдан һәм кемнән чыга, дип әйткән булган бит әдибебез. Кырын-кырын яткан 40 кеше дә сәкеләргә сыя. Ни өчен безгә генә сәкеләре тар микән? Елмаюга яшерелгән күңелдәге моң-зар әллә инде шуннан микән? Күзгедә яхшы күренә, кайда таш кителгәне, борчыла әби-бабайлар тоеп фаш ителгәнен, кемнәрдер эшнең асылын белмәмешкә салына, күзгедә бит чынлыкта гаеп бары чалына дип. Заман күзгесе турында безгә каләм устасы, замандашыбыз җыр телле үткән сүзле шагыйрь Дамир ага Гарифуллин язып җибәргән. Мактанудан түгел монысы, шөкерлектән, шатланудандыр. Чөнки иң мөһиме тактак булып кына сүздә генә калмыйча, һәр эшнең ниндидер бер мәгънәле, бәрәкәтле, игелекле нәтиҗәсе булырга тиештер. Безнең өчен иң зур бүләк ул битарафсызлыктан, ниндидер нигилистик мөнәсәбәттән арындыру, үз эшеңнең файдасын күрү. Әмма бу безнең дөньяда иң авыр гамәлләрнең берсе. Шуңа да Дамир аганың сүзләрен янә искәртик. Замана күзгесендә чырыбыз фитнәсе күп. Теләсәң матур яшәргә йөрәк тиреңне күп түк. Сабак алып матурлыкка, батырлыкка юл ачык. Рухыбызны ныгытып калырга
син дә ашык.